баласы конкурсының иң яхшы эшләр авторларына бүләкләр тапшырыла. Барлыгы 20 җиңүче, алар 7дән алып 15 яшькәчә балалар иң яхшы рәсем һәм иң яхшы кул эшләнмәләре номинацияләрендә бүләкләнделәр. Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә «Мин татар баласы» конкурсында җиңүчеләрнең иҗади эшләре күргәзмәсе дә оештырылган. 100 кат кием барсы да тимәсез. Менә шулай кичкенә тактаны аласың да сорауга җавап килеп чыга. Татар табышмакларын менә шулай уен рәвешендә тәкъдим итә балалар. Республиканың төрле җирлекләреннән эшләр килгән. Менә мәсәлән бу катыргыдан ясалган Изге Нур мәчете Мамадыштан. Барлыгы конкурста катнашучылар 300дән артык эш җибәргән. Алдагы планда Шүрәле, ортта Суанасы. Агач кәүсәсенә Тукай әкиятләренә нигезләнеп ясалган рәсемнең авторы Шулпан Әүхәдиева, Саба районыннан. Картинаны акрил буяулар белән 2 атна иҗат иткән. Тукай ул безнең национальный шагыйрь, әкиятче. Шуңа күрә без аны сайладык. Тырна белән төлке. Алар нишли? Шәешә. Конкурсның төп талабы анда тәкъдим ителгән эшләрнең татар халык мәкаләләренә, әкиятләренә нигезләнгән булуы. Иҗади бәйгене Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы оештырган. Тирән үзенә күрә бер тәрбияви һәм фәлсәфи мәгънә салам, чөнки барыбер да инде биредәге жюри әгъзалары баланың үз кулы белән эшләнгән булуын таләп итсәләр дә, әтияниләрнең, абый-апаларның бирдә катнашып бөтенләй булмый кала алмый, әтияни белән баланы тагы да якынайта торган бик матур чара дип саныйм. Иҗат белән шөгыльләнгән кеше бала чактан ук ул гомер буе иҗатка омтылып яшәргә тиеш, омтылып яшәячәк тә. Һәм ул бәхеткә дә ирешәчәк, һәм уңышка да ирешәчәк. Безнең әле планнар зур, без бергәләп эшләүгә мин бик канәгать. Милли конкурс туган тел җыры белән тәмамланды. Җиңүчеләрнең иҗади эшләреннән торган күргәзмә Адымнар мәктәбендә 8 ноябрьгә кадәр эшләячәк. 9 ноябрьдә аны Габдулла Тукай исемендәге филармония залында да күрергә мөмкин булачак. Динек Самдинов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.